Исәнсез, сез Яңа Гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Ул татар театр тарихына исемнәре алтын хәрефләр белән язылырлык Наилә Гәрәева һәм Рәфкать Бикшәнтәевнең уллары. Фәрит Рәфкать улы Бикшәнтәев. Галиәскәр Камал театры исемендәге Татар дәүләт академия театрының баш режиссеры, Татарстан Республика театрлары әһелләренең берлеге җитәкчесе, Татарстан Республикасының һәм Россия Федерациясенең ат казанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Станиславский исемендәге халыкара дәүләт премиясе лауреаты, Нәүрүз Төрки халыкара фестивале җитәкчесе, Галиәскәр Камал театры базасында яңа татар пьесасы конкурсының инициаторы Фәрит Бикшәнтәев бүген бездә кунакта булачак. Айсылу! Айсылу! Кая барасың дип сорыйсың? Кая барасың? Мин әйтәм. Типа суга барам дим. Интересный жавап. Типа. Юк, син типасын язма, мин бит суга барам дип әйтәм, типа. Суга барам. Суга барам. Суга барам. Син әйтәсең, мин сине менә монда көтеп торам дисең. Торам. Әле мин сине бик сагындым дип әйтәсең дә, мине кочагыңа аласың. Аласың да. Айсылу, кая барасың? Суга барам. Мин сине монда көтеп торам, мин сине бик сагындым, кочаклыйсың да үбәсең. Иде кочаклыйсың да үбәсең. Мин киттем! Ник сезгә су кермәгәнмени ул? Исәнсез, Фәрит абый, бик шатбыз без сезне күрергә. Үзебездә бик зур дәрәҗә безгә сезне күрергә һәм гадәттә бит инде чәчкәләрне актерларга бүләк ителәләр. Ә мин менә сезгә бүләк итүдән башлыйсым килә. Сезнең иҗатыгызга баш иеп, сезнең татар сәнгатенә, татар дөньясына эшләгән эшләрегезгә сокланып баш иеп, әлеге чәчәк бүләк итүдән башлыйсы килә әңгәмәне. Әни мисән булсаң гына тапшырыйм, бу очракта лицейга алып барам. Бик яхшы булыр. Менә әнием исән булса дип сүз башладыгыз. Сез бит инде бик шундый көчле театрга бик зур хезмәт куйган, татар дөньясында бик билгеле шәхесләрнең улы һәм андый кешеләргә бер яктан бик рәхәттер дә, чөнки иҗади багаж зур, ләкин икенче яктан караганда алар бит һәрвакыт игътибар үзәгендә, аларны һәрвакыт чагыштырып торалар, әти-әниләре белән. Сез менә ул чагыштыруны тойдыгызмы үзегездә? Әти белән чагыштыралар кай вакыт. Әле дә, мәсәлән, Илдар Хайруллин ул бит инде әтидә укыган бер ел. Шуннан соң алар әти белән инде бер кинода да төшкән булганнар, Моабит дәфтәрендә. Шуңа күрә ул әтине якыннан белә, еш кына миңа әйтә, инде менә Фәрит, нәкъ әтиең кебек утырасың, менә бөтен хәрәкәтләрең әтиеңнеке кебек, менә шундый чагыштыру. Сездә ул театрга, гомумән музыкага мәхәббәт бит инде балачактан сеңдерелеп үскән, башта театр училищесында, аннан соң Мәскәүдә ГИТИСта, аннан соң монда кайтып сез эшли башлыйсыз. Һәм иң беренче спектакльгыз итеп Мансур Гыйләҗев белән Бичураны куясыз. Һәм Мансур Гыйләҗевнең әнисе, хәтта әйтәсез, ике шәһәрдә туып үскән егет, ничек шуның хәтлек авыл тормышын, авыл мөхитенә ышандыра алдыгыз дип. Менә гомумән иң беренче эшләрегезнең берсе бит инде ул шул елларга әйләнеп кайтып, шул спектакль турында сөйләшәсе килә. Төп сәбәпчесе әни. Ул чакта авыл турындамы, авыл турында түгелме, ул турында ничектер уйланмады. Нәкый апаның сүзеннән чыгып, мин үземне бөтенләй теге асфальт малай дип әйтә алмыйм. Барыбер минем хәзер дә менә Бәрәскәдә, әтиемнең туган авылында минем йортым бар, мин бик яратам анда кайтырга, анда минем якын кешеләрем бар. Һәм хәтта андагы мәдәният йортына әти исемен кушканнар. Шуңа күрә анда минем бакчам да бар, тартам да мин, түтәлләрем дә бар. Гомумән ул кирәкле спектакльне,
уңыш китерердәй спектакльне ничек сайлыйсыз сез? Һәм менә сезнең инде теге тәҗрибәме бу, тыймлау кешеме? Тыймлаудыр күбрәк. Тыймлау күбрәк. Аннары теге яшьрәк чакта гомумән ул уңыш турында уйламыйсың бит. Мин уйламадым һәрхәлдә. Минем өчен әгәр дә минем әсәр минем күңелемә хуш килә икән, мин андагы фикерләрне, мәгънәне ничектер артистлар белән күтәрергә теләк уяна икән, миңа шул җитә иде. Темасы димәк мөһим. Темасы янда анда салынган фикерләр, уйлар, сораулар. Менә әгәр дә алар миңа якын икән, әгәр дә мин алар белән уртаклашасым килә икән, тамашачы белән, миңа шул җитә иде. Ә хәзер уйлыйсызмы? Шул 20-нче елда, 22-нче елда баш режиссер урынын алгач, әлбәттә инде анда театрның уңышы турында уйламыйча булмый. Театрның уңышы, аның тамашачысы, репертуар әлбәттә. Ул инде минем өстемә төште. Һәм әлбәттә уйлыйсың көн сайын диярлек. Тапшыруыбызның генераль партнеры Омикрон клиникасы сезгә тормышны барлык матур төсләрендә күрергә ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника, заманча медицина җиһазлары. Күз күремендә алау бары тик 12990 сумга һәм бик күп канәгать калган пациентлар. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omikron.kzn.ru сайтында таныша аласыз. Сез менә бик еш кына искә аласыз интервьюларда матур итеп Марсель Сәлимҗанов турында. Гәрчә сез килгән вакытта сезне аңарга бик күп тәнкыйтьләгәннәр. Сез башка төрле ул агымда классик агымда эшләүче театрлар форматында уйламагансыз, башка төрле булгансыз. Ләкин шуңа да карамастан Марсель Сәлимҗанов сезгә ирек биргән. Менә бу компромиссны ничек таптыгыз ул вакытта? Шул елларга әйләнеп. Мин ул компромиссны эзләп йөрмәдем. Аны Марсель Хакимович тәҗрибәлерәк кеше буларак. Тәҗрибәлерәк кеше буларак, ниндидер зирәк акыллы буларак, ул киләчәкне дә уйлаган инде. Әлбәттә, заманны да ул тойды. Заман үзгәрә, ниндидер ысуллар үзгәрә, формалар үзгәрергә тиеш. Чыннан да безне бик талаштырырга теләделәр. Ләкин барып чыкмады. Сез үзегез белән алып киләсез үзегезнең беренче студентларыгызны, укучыларыгызны һәм хәзер инде аларны яшь состав дип әйтеп булмый, әйдәп баручы алтын составы дип тә әйтеп булаймы Камал театрының. Һәм аларның күпчелеге бүгенгәчә театрда эшли дип беләм мин. Һәм менә бу беренче куелган спектакльләр Казан егетләре уңыш үзен көттермичә килә. Менә бу составка булган өметләрегез сезнең тулысынча акланды дип аңлыйм мин, әйме? Әллә инде сез барыбер дә башка төрле хыяллар белән янган идегезме? Сезнең биталарны бәләкәй сәхнәдә үз башка төрле спектакль уйный торган артистлар итеп калдыру теләгегез дә булган. Теләмәгән аны. Каян беләсез? Янды теләк булды. Әйтәм, яшь вакытта барбер ничектер үз юлың белән китәргә хыяллар ничектер сине борчый. Ул шул беренче чыгарылыш курс белән без хәтта мин кайбер кешеләр белән сөйләшеп тә карадым. Әйтәм, менә минем хыялым аерым бер тагын театр ачарга. Шуннан соң Марсель Хакимович янына килдем, менә әйтәм, менә бу курс белән айрым бәләкәй кеше сәхнәдә без менә айрым ниндидер труппа юк диде. Марсель Хакимович юк диде. Белмисең театрны. Юк диде, театрны белмисең. Икегә ярмыйсың диде. Сез үпкәләдегезме? Ничек үпкәлим инде? Ничек үпкәлим инде? Юк инде. Сезнең дә бит үз хыялларыгыз булган, үз амбицияларыгыз. Бәлки Камалдан аерылып чыгып тагын бер театр булган булыр иде республикада. Чөнки менә аны миңа Прозат Исәнбәт, алар әти белән бик дуслар иде. Әтинең хыялы булган икән. Аерым үзенең театрын булдыру. Күрәсең, ул тоже миңа геннар белән. Да, ул миңа ничектер күчкәндер инде.
андый теләкләр. Анысы минемчә табигый. Чөнки менә Айдар Забаров, аның да менә теләге, хыялы үзенең театрын булдыру. Ул нормаль әйбер. Иҗат кешеләренең Булырга тиеш тә минемчә, әгәр дә андый теләк юк икән алайса. Син режиссер түгел, син иҗат кешесе түгел. Әлбәттә, һәрбер иҗат кешесе ниндидер аерым үзенең дәүләтен оештырмакчы. Тели инде теләк, минемчә, ул бик табигый әйбер. Сез менә шул ук Айдар Җаббаровларның андый хыялларына ничек карыйсыз? Шулай ук нормаль карыйм. Ләкин Әлбәттә, сораулар бирәм. Нәрсәгә инде сиңа җитмимени? Менә монда җитмимени? Ну, шулай дим. Ярармы икән? Эшләп кара, барып чыкса, премьерага чакырырсың. Тукай бит инде театр яктылыкка, нурга илтә дип әйтеп калдырган. Менә бүгенге көндә театрның тәрбияви миссиясы сакланамы, әллә инде менә бүгенге базар икътисады үз кагыйдәләрен кушамы эшләргә? Әлбәттә, үз кагыйдәләрен кушмыйча булдыра алмый. Әлбәттә, үзгәрешләр шактый. Әмма дә ләкин традициялар саклана, чөнки менә мәсәлән минем өчен иң кадерле традицияларның берсе, шулай ук Марсель Хаким белән, Рәшид Зиганшин белән салынган традициялар. Без укыткан шәкертләр, алар театрда беренче көннән үк театрда тәрбияләнәләр. Менә Марсель абыйда без укыдык, без гел театрда яттык, күрдек, сеңдердек. Шулай ук менә мин укыта башлаганга ук, шулай ук бөтен үземнең шәкертләремне театрга кертәм, театрда укытам. Алар беренче курстан инде спектакльләрдә катнаша башлыйлар. Күмәк сәхнәләрдә, шул ук вакытта бәләкәй рольләр дә эләгә куя берәүләренә, һәм алар аралашып, олы артистлар белән, тәҗрибәле артистлар белән барыбер ниндидер сеңдерәләр. Менә бармы шундый спектакль, мәсәлән, сезнең күңелегезгә әллә ни бәлки ятып та бетмәгәндер, ләкин сез аңлыйсызмы, заман таләбе Бар, әлбәттә. Куша, касса, куша менә шундый спектакльләр уйнарга яшьләрне китерер өчен мондый спектакль кирәк. Бар. Аласыз сез аларны? Эшлисез? Ие. Сезнең театрда эшләгән Миләүшә ханым Шәйхетдинова килгән иде интервьюга, һәм ул шундый бер кызык фикер әйткән иде, бик яхшы артист та, яхшы режиссерын тапмаган чиракта, үз режиссерын тапмаган чиракта ачыла алмаска мөмкин, юкка чыгарга мөмкин дип. Менә сезнең котышкыч зур миссиягыз. Һәм менә бу миссияны дөрес үтәү өчен нәрсә эшләргә кирәк, нәрсәне тотынырга кирәк, ничек аңларга кирәк шуның хәтлек иҗади зур коллективны? Миләүшә Шәйхетдинова әйткән фикер, мин бик үк килешә алмыйм ул фикер белән, үз режиссерын тапмаса. Тапмады ди. Минемчә, актер режиссердан гына, режиссер белән генә бәйле түгел. Яхшы актерны ул барыбер ничек дип әйтәләр инде. Ул барыбер калкып чыгачак. Аны яшереп булмый. Әгәр ул чын зур талант икән, ул югалмаячак барыбер. Димәк, актерның язмышы режиссер кулында гына түгел. Юк. Бу бик иске борынгы фикер. Сабан туена! Қолыңнан келеді, енді
орнының бешігін алған, орнына зор шыбақ шуман отыртып қойған. Мейдан бұлас орынға бүтін қойласын шуманға кеп түсті. Шақ қаттылар! Meydan yanında deşni şeyine tüzgen idi, İga kattaştın sabantı şeyinde işi bitirgenler. Kötmedi! Әне кішілер саған тойна машина білен генә түшкәнә, илахын қаладан келген кішілерді көрішіп, бүтін кішінің көзі шыққан. Һәр актер ул үзе бер дөнья бит инде, һәм аларның эмоциялары да, хисләре дә төрле була торгандыр. Сез ничек кабул итәсез менә бу рольләр бүлешкән моментларны? Ничек уза ул спектакльдә? Актер кеше гомумән эмоциональ организм дип әйтеп. Шуңа күрә монда очракта менә мәсәлән Марсель Хакимович распределениене әлгәндә безнең бар тактага яңа спектакль башланган, рольләрне бүлдем, менә элеп куялар бойрык. Марсель Хакимович шул 1-2 көнгә кача иде театрда. Ә сез? Мин качмыйм. Мин качмыйм. Сез сабыр гына түзәсез, әллә инде менә кайбер иҗади коллективларда бит һәрвакыт шау-шу, гызыгы тора. Менә Камал театры янәшәсендә андый шау-шулар бик ишетелми дә бугай. Барсы да бик җайга салынган мәллә сездә. Белмим, минемчә профессиональ этика. Профессиональ этика беренчедән, икенчедән хөрмәт дигән нәрсә бар, бер-беребезне хөрмәт итәргә тиеш. Без менә минемчә ул төп бездә ниндидер кагыйдә. Хөрмәт итү бер-беребезне. Бу ничектер беренче чиратта булырга тиеш. Әлбәттә, канәгатьләнмәү хисе булырга тиеш. Әйтәмче, алар бик эмоциональ халык театрда эшли. Барбар алар, аннары тынычланалар. Сезнең Камал театры бик актив эшли, белүемчә сез дүшәмбе көнне ял итәсез бугай, әйме? Һәм менә бу шундый дәрәҗәдә активлык нәрсә өчен кирәк дип әйтим соң инде. Ул шундый зур театрны тоту өчен кирәкме? Күбрәк рольләр булсын өчен кирәкме? Академия дигән сүз, ул бит инде бар драма театры. Академия исеме, ул үзе ниндидер таләпләр куя. Без гап-гади спектакльләр генә уйнау белән шикләшә алмыйбыз. Чөнки академия менә исеме, академия димәк без ниндидер театральный центр булырга тиешбез. Спектакль белән генә түгел, безнең менә Шәрык клубында да бара, төрле лекциялар, очрашулар, подкастлар яздырабыз. Ну, шактый. Безнең күп кенә артистлар балалар студияларын алып баралар. Ну, шуннан да бик күп эшлиләр. Менә телевидениедә дә эшлиләр алар. Шул вакытта менә безнең һәр оркестр барлыкка килде. Анда аерым спектакльләр куябыз. Җырлыйлар бик күп. Безнең тавышлар бик матур артистлар бар, бик матур җырлый торган. Шуңа күрә менә Данияр Соколов җитәкчелегендә һәр безнең оркестрда 40 кеше. 40 кешелек оркестр. Ә бүген менә репертуарда якынча ничә спектакль уйнала Фәртәвай? 25-26 бугай. Ә спектакльнең гомере күпме? Элек бит инде менә шул ук китапларның да, җырларның да, спектакльләрнең, тапшыруларның да гомерләре узынрак булган, ә хәзер кыскарак кебек. Ну, нишләп? Заман таләбе. Зәңгәр шәл, Зак бара, Григорий белән Җан Кисәккәем 25 ел бара. Балачакта барган, әни белән барган Җан Кисәккәем һәм хәзер менә мин кызым белән барган Җан Кисәккәем, артистлар олыгаймаганда кебек. Олыгаялар инде, миннән сорыйлар, әйдәгез инде, төшерегез инде, безгә оят инде чыгарга. Яшь егет кызларны уярга. Яшь егетләрне. Әни өчен саклыйсыз сез спектакльне? Аның бит тарихы да бик кызык. Туфанова килеп керде. Карим килеп керде, утыра өстәгенә. Янына килдем, утырдым. Шуннан шундук менә аны күрүгә фикер туды. Мәйтәм, Туфанова мәйтәм, менә бит ничә кеше яңа курс чыгарыла. Менә алар өчен берәр пьеса языгыз әле. Ой, нинди калкыл бес. Мәйтәм, сезнең бит андый опыт бар. Дилә Фрузга Дубкиев, Дилә Фрузны ул бит бер студентлар өчен язган икән. Баштарак. Мәйтәм, бар бит. Ну, нәрсә мин белмим, но әйт нәрсә турында. Мин
шулай ук әйтәм. Менә мәсәлән шүрәлеләр турында бит шүрәленең кулын кысканнар да дәвамы нинди икән булган икән менә мәсәлән шуның турында. Юк, белмим, ярар дип китте ул. Шуннан соң күп вакыт узмады, алып килде. Һәм менә бу курс, минем беренче курс, алар шушы спектакль белән сәхнәгә чыктылар. Беренче мәртәбә. Зур сәхнәгә шул спектакль белән бөтенесе. Менә калган курс, театрга кергәннәре бөтенесе менә шул спектакль беренче мәртәбә. Шуңа күрә ул мин аларны бик кадерле җанкисәккәйләрем дип мин аларны шулай дип йөртәм. Җанкисәккәйләрем дип. Кичәдән дә бу курс минем өчен кадерле курс. Kişi kızları yalan vermeyin. Bizim baba yayında kişi kızları tüken yatlarını yuvaltanlar. Babama koydun ey. Ben de şuraya kızılarına tekçirsin yana. Benim kayıtla şey. Хәзер Камал театрының яңа бинасын төзү турында сүз бара. Гомумән нинди өметләрегез бар, сез ничек карыйсыз? Анда мөмкинлекләр күбрәк була дип аңлыйм инде мин. Ул бераз шүрләтә дә, чөнки чыннан да ул яңа бина индер. Яңалык алып киләчәк. Заманында Габдулла Тукай белән Габдулла Кариев данлыклы Болгар кунакханәсенең балконына чыгып, татар театрын нәкъ менә монда булырга тиеш дип, хәзерге Камал театры урнашкан Кабан күле янына күрсәткәннәр дигән легенданы ишеткәнем бар минем. Гомумән менә бу бинаны сез бик яратасыз дип беләм. Мин ул бинаны Яратмыйсыз? Яратмау турында монда дөрес сүз түгелдер. Ләкин ул бина безне канәгатьләндерми. Әлбәттә канәгать бул бит шуннан чыккан нәрсә. Чөнки без менә кысылып яшибез. Әлбәттә аның да уңай фактлары бар. Чөнки без көн сайын менә бер-беребезнең күзебезгә карап яшибез. Һәм менә Казанның йөрәгендә Ансы безнең директор әйтмешли, кайда театр шунда үзәк. Театр кайда шунда үзәк булырга тиеш. Шуңа күрә ул да инде вакытлыча. Әлбәттә сүзе булачак. Менә нигә күчтәге, алай тегеләй. Үзегез әйтмешли, ашаган белми, тураган белә. Чөнки без чыннан да спектакль чыгару бик зур кыенлыклар белән бәйле. Техник сәбәпләр бәйле. Безнең цехларыбыз юк. Без нәтигендә тотабыз база. Кытышкыч. Бу бина төзелеп бетмәгән бина бит бу. аннан соң салып бетеребез. Аннан салып бетеребез дип әйткәннәр дә инде. Аннары вакытыбызда беркемгә кирәкми. Яңа бинага нинди өметләрегез? Чыннан да монда ияләшкәнбез инде бер-беребезне. Әйтәм, тиртеше бер-беребезне менә булай итеп яшәйбез. Коммуналь квартирада. Коммуналь квартирада кебек. Монда иркен беренчедән шул ук икенче эш сәхнә булачак. Ул эш сәхнәне тутырырга кирәк. Димәк, иҗат итәргә тагын да күбрәк мөмкинлекләр. Аның өчен кешеләр кирәк. Бик күп проблемалар. Әлбәттә проблемасыз булмый инде яңалык. Һәрбер яңалык яңа проблемалар тудыра. Шуңа күрә монда өметләр түгел, ниндидер уйлар, бик күп уйлар туа. Һәм бик күп эшләр. Бик күп эшләр, планнар. Кайчанга планлаштыралар? Яңа бинада. Планлаштыру менә бүгенге көндә план буенча аларның төзүчеләрнең, безнең рәисебезнең планы буенча октябрь аенда ачылачак. Быел. Димәк, кыш көне инде спектакльләр яңа бинада уйнаячаксыз. Белмим, бәлки без көз көне үк октябрь аеннан ук башларбыз. Һәр хәлдә без төзеп куйдык репертуарыбызны, репетицияларыбызны, нинди яңа әсәрләр булачак, менә бөтенсен без 2 сезонга булай үзебезгә чырлап менә булай куйдык. Карарбыз. Күке кышкыра. Бабай утырады. Бабай. Утырады. Машина. Бабай. Мин кайттым. Синең ныгың Нәзимә. Син һәр вакыт мин кайткач тереләсең. Синең мин янымда булганда телең ачыла. Сөйләш
Яля бабай, әйтәле берәр сүз. Я? Бабай? Кызым! Сез бит әле режиссер гына түгел, сез педагог да, остаз да име. Һәм һәр чорның интернетка дулкын булып килгән. Башта, мәсәлән, мин белгәннәрдә инде Щепкинчылар, аннан соң менә сезнең студентларыгыз, аннан соң Эмиль Талипов, Илнур Закировлар заманы. Һәм менә хәзер студентлар киләме театр Киләләр. спектакльдә уйнарга теләкләре бармы бүген яшьләрдә? Бар. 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 Мин хәзер театральный училищеда курс алдым. Әйе. Менә 3нче елны тәмамлыйлар инде. 4нче елга күчәләр, 4нче курска күчәләр. Һәм гомумән театральный училищега бик күп кеше килә. Бик күп балалар килә. Театр белән кызыксынучылар, театрны яратучылар. Әлбәттә алар аерылалар бүтән еллардагыча, еллардагы белән чагыштырганда әлбәттә алар икенче буын. Аларны укыту кыенрак, әдәбиятка ниндидер борырга авыррак. Ләкин алар бүтәнне беләләр. Алар телефонда утыралар, алар бик тиз информацияны алалар, бик тиз аны эшкәртәләр. Бөтен нәрсә җиңелчә. Менә бер студентларга мин әйткән идем, менә әйдәгез китерегез әле үзегезнең тормышыгызда ниндидер катлаулы вакыйгалар, ниндидер кичерешләр турында менә этюдлар, ниләр, хикәяләр. Алар аптырап калдылар. Берсе әйтә, мен әйтәм, ник аптырап калдың? Белмим, менә мин һәр уйлап куйдым, мин нәрсәм бар, миңа шул хәтле бит рәхәт. Мин нәрсә турында әйтергә дә белмим ди. Әтимәни мисен сау, мин укыйм, сеңлем укый, мин карсызда укыйм. Мин бер проблема юк ди. Нишләргә булар? Әгәр дә алар ниндидер авырлыкларны күрү генә түгел, ниндидер үзләре аша үткәрмәсәләр, үткәрмиләр икән, алда алар белән ниндидер катлаулы әсәргә тотыну кыен. Менә шул проблемалар бар. Менә бу буында. Тирәнлеген аңлап тора алмыйм. Мин ул яклы түгел. Аларда күп проблемалар күбрәк булсын дип түгел инде. Ләкин шулай да. Иҗатка тирәнрәк кешеләр кирәк инде. Әлбәттә. Сез бит әле менә актерлар гына түгел, режиссерлар да үстерәсез һәм әйтәсез, сәхнә белгечләре дип атыйган димме? Сәхнә артында эшли торган кешеләр, андый кешеләр киләме? Профессиягә. Дөрес әйттегез, ул профессия. Хәзер менә ул профессияларда кытлык. Bundan iki güne simittim, hoppa açı taşını olasın da. Siz şundi ahmak sözler söyleysiz. Tınlay harap buldum hatta. Ben bu bilen Әйтергәдән ханмын, бүген безнең яңа батарея командирыбыз Вершинин. Әгәр сезгә визит ясаячак. Иҗаттан әкрен генә гаилә тормышына күчсәк, сез бик иҗади гаилә, улыгыз Йосыф шулай ук иҗатта, ләкин театрга килмәгән. Ул музыка яза, ул иҗат белән шөгыльләнә, ләкин театрга да калмаган. Нәрсә белән бәйле дип уйлыйсыз? Аны беренчедән үзеннән сорарга кирәк, ул төгәлрәк җавап бирә алыр иде минемчә. Ләкин мин аның өчен шатланам, сөенәм, хәтта әйтәм, хәтта инде горурлык хисем туа. Чыннан да ул үз юлын эзли, һәм минемчә ул тапкан үз юлы белән бара ул, һәм аңа ошый. Аннан да зуррак бәхет булу мөмкин түгел минемчә. Чөнки ул азат менә. Театрдан, миннән мөстәкыйльлек беренче чиратта булырга тиеш минемчә яшь кешедә. Үз юлын тапсын. Һәм сез бәйләмәдегез аны театрга? Юк, бәйләмәдек дип инде тәкъдим итеп карадык, ул менә ГИТИСка да кергән, укып карады. Шуннан соң кайтты, мен әйтәм, минеке түгел. Минеке түгел.
Сез бит нигезен тыңлагансыз. Рус бүлегенә укырга керәм дип йөргән җирдән юк татарныкына барасың. Дигәч. Ул чакта аны тыңламыйча булмайды. Әнинең көче, рухи көче һәм гомумән аның энергетикасы бик көчле иде. Аңа каршы сүз әйтеп булмайды. Ничек инде ди? Әтиң әниең диге татар театрында гомер буе эшләп син харурса дисәң, уйламады ди. Мен әле өйрәнә алмыйм, инде анда бит инде мин урыслашып беткән идем. Урыс мәктәбе, детсад тегесе монысы. Шул елларга яңадан кайтканнан соң инде Тинчурин театры каршында сез очратасыз бер шибәр кызны һәм әйтәсез дустыгызга, бу минем хатыным булачак дип, ул Алисия Хәмид була. Һәм менә шул мәгъбәт тарихына бүген шул елларга кире кайтасы килә. Ничек берләнде? Ике иҗат кешесенә шул кадәр көчле, сездә бик көчле, ул да искиткеч гаҗәеп масштаблы актриса. Ничек яраклаша алдыгыз? Ничек шундый матур мөнәсәбәтләрне саклый алдыгыз? Төрле хәлләр булды. Шул төрле хәлләр булганга күрә без саклап калдык да. Ныгыдык. Сез иҗатта да бергәме, өйдә дә бергә. Менә бу эш өйгә кайтамы сезнең? Әлбәттә кайта. Аерылып куелган кагыйдә бармы? Минме, Люция үзем әйтә, ярар иде инде театр турында сөйләшмик дип. Барып чыкмый, барыбер шул әйләнеп кайтабыз театр тирәсендә барыбер. Уйлар һаман шул тирәдә йөри. Менә Ромео һәм Джульетта сезнең беренче чыга торган спектакльләрегездә ул баш рольдә була. Сезгә менә ишетергә туры килмәдеме? Бу әнисен ала, бу тормыш иптәшен ала дигән сүзләрне актерлар составында. Әлбәттә ишетелә. Без инде шаярабыз Люция белән, ул уйнамаса, барыбер шул ук сүзне әйтәләр, уйнаса да әйтәләр, шуны әйтәләр. Әйтсеннәр. Ләкин ул дөрес сүз түгел. Нишләп соң син вагонда мине урлыйлар дип кычкырмадың? Кычкырасы килмәде. Бармы мин ул Америкаларына? Бармы монда татарча сөйләшмиләр. Ә мин аларча сөйләшә белмим. Абый, син Америкага барыр идеңме? Чакырсалар барыр идем, әлбәттә. Бар минем урыныма. Анда матур уенчыклар күрерсең. Юк инде, безгә монда яшәргә язган. Карары, без бит синең белән танышмадык. Синең исемең ничек? Булат. Минеке Кәрим абый була. Таныштык? Булат. Бер могҗиза күрсәтимме үзеңә? Күрсәт. Көтеп тор, яме? Кара. Хәзер уфак ачыла. Шуннан күрерсең. Муми. Кәрим абый! Минем каш булып Сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы табибларда дәваларга мөмкин. Операция 12 минут эчендә ясала. Зинин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Омикрон клиникасы Казанда, Зинин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан. Беренче вакытта спектакльләрне чыгарганда һәм гомумән иҗат башыгызда сез әнигез бик зур терәк булды дип искә аласыз.
Гоман менә ничек булды ул? Нәрсә белән ярдәм итә алды? Нинди моментларда дөрес юл күрсәтә алды? Менә минем менә монда сезнең каршыда утыруымда әлбәттә анысы да әниде. Бөтен нәрсә әнидән. Менә ул бигрәк тә менә хәзер ул киткәч, яңадан әйләнеп кайтасың. Шуннан да менә нинди генә адымым булмасын, һәрберсендә әни тора. Һәрберсендә. Мәсәлән, армиядә мин беренче курстан соң армиягә алып киттеләр мине. 1 елдан соң ниндидер кризис нәрсәдер булган, инде минем кире кайтасым килмәде ГИТИСка. Мин хатында яздым әнигә, әни, булды, мин ГИТИСка кайтмыйм, 1 ел калды әле, тагын хезмәт итәм дә, кире театрга актер булып китәм. Бу шундук килеп җитте миңа армиягә. Армиягә? Шундук килеп җитте. Дәлилләп, үгетләп, сүгепме. Минем кулыма эләкте ул миңа армиядә язган хатларын, бөтенсен булмаса да күп кенә өлешен саклап калдырган. Мин аларны менә ул киткәннән соң бөтен әйберләрне карап, яңадан карап чыкканнан соң таптым. Бу хатларны менә кайтмыйм дип язган. Бәлки ул да бардыр. Мин әле аны укый алмадым, чөнки авыр укырга. Әле пока. Ләкин мин аларны җыеп, безнең Гөлшат Зафлит безнең әдәбият бүлеген аңа тапшырдым ул хатларны һәм менә шундый теләк туды, менә бу хатлардан улына хатлар дип, менә бер брошюрка чыгарга бу хатларны. Чөнки ул гаҗәеп хатлар. Ул әдәби яктан да гаҗәеп. Минем каләме бар иде. Бик матур яза иде. Менә бу хатларны бастырып, менә бәләкәй генә китап итеп чыгарасым килә. Чөнки андагы акыл гаҗәеп. Ул улына язган хатлар, Наилә Гараевның улына язган хатлар. Менә чыгарып карыйк. Хәзер укыйсы килә инде. Сез шулай итеп сөйләгәнсез. Анда хәтта бар беренче мин тугач та әтигә язган хаты. Әти гастрольдә дә мин туганда әни яза әтигә хат. Менә малаем туды, исемен син теләгәнчә Фәрит дип куштым, дип шундый минем ничә кило минем весларым бөтенсен яза. Тоже бик гаҗәеп матур хат. Матур хатлар. Һәм гомумән аның үзенең дә иҗат юлы бик матур ул бит инде. Камал театрының алтын составында уйнаган соңгы көннәрен нәшә дисәк тә була бит инде. Тамашачы күңелендә һәрчак матур, Наилә Гараева булып яшәгән һәм аны озатырга килгән тамашачылар арасында да бихисап кешеләр иде һәм төрле буын кешеләр иде. Әгәр дә сез игътибар иткән булсагыз. Аның белән аның янында җиреп булмый иде. Шулай ук мин арттарак барам дип. Чөнки бөтенсе таныйлар. Тамашачы мәхәббәт кешеләр. Җиреп булмыйдыр аның белән. Үзен театрга багышланган. Подложныйдан менә идек белән Толстой тау белән нәбрик иске бинага театрга. Бөтенсе килеп, нәрсәдер исәнләшеп, кем ничек, нәрсәдер. Арттан стрелеп бара иде. Ояла иде. Менә исәнме улым спектакль, бу аның соңгы спектакль. Күптән түгел телевидениедә чыкты. Һәм ул аның соңгы уйнаган спектакль, ул менә октябрьдә бер соңгы мәртәбә уйнап алды. Октябрьдә, ноябрьдә китеп барды. Октябрьдә авыру килеш менә чыгып. Ул үзе әйтәдер, һәм аны һәрбер артист әйтә ала, сәхнә терелтә ул. Дәвалый. Шуңа калып чыкты да. Уйнысы килеп уйнады инде соң көннәр. Бөтен авырлар, ниләр бит. Юкка чыга да, уйнап чыга шунысы яңадан. Ул чыннан да шулай. Менә Люция мәсә, ой, авырыйм, я температура, я тагын нәрсәдер инде. Бара,
Кайта, нормально итеп. Сәхнә давалады мине де. Давалый, шуннан да, аның күрәсең, тамашачысының энергиясе, партнерларның энергиясе, гомумән индидер ресурслар күрәсең, кузгала и авыру, шир юкка чыга. Яратып эшләгәч, ул бит инде шулай ук Анысы да бар. гомерлек эше кешенең. Иң мөһим нәрсә нинди кеше булуында. Менә кеше булырга акылың җитте. Син мине ялтасың, әни. Бу минем сүзләремнең дөрестлегенә тагын бер дәлил. Әтиңә рәхмәт. Бүген гомумән татар театрларының хәле сезнеңчә карыйсыз, нинди хәлдә? Шул мәсәлән, сез килгән еллар белән чагыштырганда, башка сез бит инде менә Нәүрүз фестивален җитәклисез. Анда бик күп Гомумән бик күтәренке режимда эшлиләр бөтен театрларыбыз. Әлмәт театры, Минзәлә театры, Буа театры, Әтнә театрлары, Кариев театрында, Тинчуринда, һәрбер театрда үзенең проблемалары да бар, ләкин менә барыбер безнең татар театрлары хәзер бик актив эшлиләр. Ансы сөендерә. Алай түгел иде менә 70-нче, 80-нче елларда безнең татар театрларын Россия күләмендә инде бөтенсен беләләр. Буа театрын, Әтнә театрын, Әлмәт театрын, Минзәлә театрларын беләләр. Соңгы айларда театр дөньясында күңелсез вакыйга да булды бит инде, сүзем Раил Садриев турында, һәм сез бик күп театрларның җитәкчеләре белән сөйләшеп, комитетка хат та юллагансыз дип беләм. Следственный комитетка да яздык. Һәм СМИда без аны чыгардык, ул хатны. Анда бөтен нәрсә язылган. Һәм бөтен театрлар белән без элемтәгә кердек. Мин үзем һәрбер театр белән җитәкчеләр белән шалтыратышып сөйләшеп алдым. Бөтенсе хупладылар. Бердәмлектә безнең көч. Белмим, аның нәтиҗәсе нинди булыр, но минемчә инде хәзердә нәтиҗә начар түгел. Ул инде Раил. Әлбәттә без хатта, ул ачык хатта безнең үтенечебез, соравыбыз, иҗат кешесе өйдә ятарга тиеш түгел, дигәндә аны театрга кертмисез, театрга зинһар өчен дә түгел, без таләп итәбез. Хәзер бит әле сезон да бетмәгән. Әле сезон да бетмәгән. Иҗат коллективы җитәкчесез, лидерсыз яши алмый. Камал театры Казаныбызның шундый бер иҗади үзәге булып тора, инде тарихи үзәге булып тора. Хәтта ки менә кунаклар килгәчтән дә без һәрвакыт театрга барабыз һәм Камал театрына барабыз. Бу инде традициягә әйләнде. Бик еш кына наушникларда утырган кешеләрне күрергә була. Татар телендә бәлки иркен аралашмый торган кешеләрне дә. Менә шул үзәк булып сакланыр өчен бик күп көч куела торгандыр инде, әйме? Ләкин менә шул аерылып тору, ул бүген чыннан да бездә бит инде театрлар күп, ләкин Камал театры беренче. Әлеге статусны тоту ничек? Сире нәрсәдә? Бик катлаулы сорау. Менә без сөйләштек, традициялар дигәннән, традиция. Барыбер ничек кенә әйтсәк тә, татар театрының башы шул Кариев, Тинчурин, Сәхип Җамал, Сәйяр труппасы. Сәйяр труппаның дәвамчылары барыбер Галәскәр Камал театры. Барыбер менә күп кенә театрлар чыктылар. Галәскәр Камал, шул Тинчурин театры. Ул аны тарих буенча беләбез, шул 20-нче елларда аерым бер труппа төзелә, Камал театрының артистларының бер труппасы, аерым шул авылларда китәләр, гастрольләр белән. Һәм шулай ук Әлмәттә, шулай ук ул бит чыннан да гаҗәеп тарих. Без кая бармасак, Азербайҗанга барсак, анда татар актрис театрда эшләгән. Үзбәкстанда барсак, Үзбәктә татарлар, безнең актерлар театр ачканнар. Казакстан дисәк, Үзбәкстан, Чишмә башы барыбер сезгә кайта. Чишмә башы безгә кайта. Уфага барсак, анда
Мортазин Иманский ашқан театр. Саяр труппаның артисті. Нур театрын, Сахиб Жамал Бауырский. Шуңа күрә, бу минемчә төп сәбәп дип әйтим, тарихның менә шулай баруы, барлыкка килүе. Шуңа күрә ул бүтәнчә була да алмый. И күрәсең, менә шул ук традицияга кайтсак, безнең менә шул сезон ачылар алдыннан зиратларга, каберләргә барып, Коръән укып, Фатиха алып алардан. Бу да, чөнки театр барбыр, театрда ниндидер мистик әйберләр бар. Сез ышанасызмы? Ышанам. Чөнки аларның рухлары безнең белән. Бүген милли татар театры нинди миссия башкарырга тиеш? Сез үзегез ничек уйлыйсыз? Да бер нинди дә яңалык юк, ул тел саклау, мәдәниятебезне саклау. Бу минемчә бик зур миссия. Гореф-гадәтләребезне саклау. Менә гореф-гадәтләрне саклау, традицияләрне саклау, тирән спектакльләр бирү бер коммерция ягыннан да кызыклы тамашачыны йөртеп тору. Бу функцияны менә сез бик оста башкарасыз. Ягъни менә Камал театрында премьера чыккан, яңа чыккан премьераларга билетны алдан алып куймасаң, көнендә генә сатып алу инде кыен. Хәтта мөмкин түгел. Менә бу бит инде шулай ук бәхеттер, режиссер өчен. Аның өчен бит безнең шактый гына бер эшлиләр. Бүлек. Бүлек без бар. Пиар, менеджер, ярдәмчеләрнең директорыбызның. Шуңа күрә анда целый бер команда эшли. Шулай зур хезмәт. Команда эшли. Ләкин репертуарда көчле заманча спектакльләр булмаса, пиар белән генә дә булмас иде. Әлбәттә, сыйфат. Беренче чиратта сыйфат булырга тиеш. Бик зур рәхмәт, Фәрит абый. Вакыт табып килүегез өчен. Киләчәктә дә менә шулай республиканың, тамашачының иң яраткан театры булып, шулай булсын, амин. Яшәргә насыйп булсын Камал театрына юл бер кайчанда тузан кунмасын, әлеге юлга йөреп торыйк, шатландырып торыгыз яңа премьералар белән. Үзегезгә исәнлек, саулык, гаиләгезгә исәнлек, саулык. Рәхмәт. Сез Яңа гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карадыгыз. Игътибарыгыз өчен тирән рәхмәтен белдереп, безнең иҗат төркеме сезнең белән саубуллашып тора. Исән-имин булыгыз, тормышны яратып яшәгез.